Hürmetli televizor караучылар, эфирыбызны дәвам итеп, бу минутларда сезне җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Байлар собасында яшәүче безнең иң газиз кешебез, кадерле әниебез Миннаханова Рафида Мансуровнага 85 яшь тулды дип башлана безнең бүген тапшыруыбызга килгән котлау хаты. Хөрмәтле Рафида Мансуровна, сезне матур бәйрәмегез белән тәбриклибез һәм якыннарыгыз язган матур теләкләрне кабул итәргә дип зәңгәр экраннар каршында көтеп калабыз. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң яраткан, иң якын кеше. Безнең өчен дә әниебез иң кадерле кешебез. Кадерле әниебез, син безнең өчен гомер буена яшәү өлгебез. Синең хезмәт юлың бик хөрмәткә лаек һөнәргә, балаларга белем бирүгә багышланды. Синең Саба урта мәктәбенең иң белемле, тәҗрибәле, зыялы укытучыларының берсе булуың белән без шиксез горурланабыз. Бүгенге көндә дә укучыларының игътибарын һәм ихтирамын тоеп, рәхмәт сүзләрен ишетеп яшисең. Гомер буе син киң күңелле һәм һәр кемгә ярдәмчел булдың, әни. Әти белән безне дә балаларыгызны кешеләргә карата шәфкатьле, мехрибанлы булырга өйрәтеп үстердегез. Бик зур рәхмәт. Синең алтынга тиң фикерләрең, киңәшләрең, синдә булган энергия, искиткеч акыллы һәм талантлы булуың барыбызда да соклану хисләре тудыра. Синең сабырлыгың, хезмәт сөючәнлегең, синең янәшәңдә булган һәр кемгә үрнәк булып тора, әни. Шушы барлык матур сыйфатларны үзеңдә туплаган безнең кадерле әниебез. Әле дә син безнең таянычыбыз да, саклаучыбыз да. Сез әти белән безне кадерләп үстердегез, укыттыгыз, тормыш юлыннан аякка бастырдыгыз. Хәзерге көндә оныкларыгызга үрнәк әби-бабай һәм оныкчыкларыгызга якын дус та сез. Барыбызны да туган йорт җылысына җыеп торучы учагыбыз да сез безнең. Әни диеп язып куйдым яңа яуган ак карга, таптамагыз, һич ярамый әни сүзен таптарга. Әлеге шигырьне бала чакта безгә өйрәткән идең. Соңрак без аны үзебезнең балаларыбызга өйрәттек. Ә хәзер инде ул шигырьне безнең оныкларыбыз сөйли. Кадерле әниебез, сиңа нык сәламәтлек, озын гомер, тынычлык телибез. Әти белән тигезлектә яшәүегезне ихластан теләп калабыз. Сиңа иң изге теләкләребезне җиткереп, яратып, тормыш иптәшең Әмир, балаларың, оныкларың һәм оныкчыкларың диелгән иде котлау хатында. Байлар собасында яшәүче Миннаханова Рафида Мансуровна, сезне чын күңелдән 85 яшьлек зур юбилей көнегез белән тәбрик итәбез. Һәм алга табада саулыкта, сәламәтлектә, тигезлектә, балаларыгызның, оныкларыгызның, оныкчыкларыгызның игелекләрен күреп, һәм укучыларыгызның рәхмәт сүзләрен ишетеп, яшәүегезне теләп калабыз. Бәхетле булыгыз һәм матур җырны да кабул итеп алыгыз. Кебек нурлы әниемә багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Кадерлем син минем, бүләк итәм
Дәй яқты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа басы өчен, әни, әни. Йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа басы өчен, әни, әни. Йолдызларның син иң яктысы. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Бүләк итәм сиңа җырымны. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Шушы көннәрдә без шатлыклы, бик бәхетле көннәр кичерәбез. Бездә зур бәйрәм дип башлана безнең алдагы котлау хатыбыз. 16 октябрьдә Байлар сабасында яшәүче безнең иң кадерле кешебез, газиз әниебез Әүхәдиева Кадрия Госман кызының туган көне олы юбилее. Әниебезгә 60 яшь тула. Без әниебезне котлап, аңа үзебезнең иң изге, матур теләкләребезне җиткерәсебез килә. Әниебез, кадерлебез, газизебез, сине йөрәктән чыккан иң матур, ихлас ярату теләкләре белән, олуг юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нинди генә теләкләр, ярату сүзләре әйтсәк тә, синең эшләгән изгелекләреңә аз булыр кебек. Без бүгенгесе көндә бик бәхетле балалар. Әти-әниебез сау-сәламәт, матур, тигез гомер юлы үтәләр. Кадерле әниебез, без сиңа киләчәк тормышыңда саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә бәхете, тигезлек, без балаларыңның, оныкларыңның игелекләрен күреп, тагын бик күп еллар безне сөендереп, озак яшәүеңне телибез. Әти-әниебез, рәхмәтебез чиксез сезгә. Сез безне сәламәт итеп үстердегез, укыттыгыз, тормышны яратырга өйрәттегез. Сезнең бер-берегезгә булган хөрмәтегез, мәхәббәтегез аша без чын тату гаиләнең нинди булуын күреп үстек. Мәхәббәтле өй түрләре җәннәтләргә тиң икән дип җырлана җырларда. Сезгә карап, без дә нәкъ шулай дип әйтә алабыз. Сиңа киләчәктә дә чиксез шатлык, сөенечләргә төренеп яшәүеңне, әти белән иңне иңгә куеп, тирән картлыкка кадәр бәхеттә гомер итүегезне телибез. Яшәр елларың озын, барасы юлларың якты, тормышка ашырыр хыялларың чиксез, сәламәтлегең корычтай нык, балаларың, оныкларың өчен күңелең горур булсын. Гел шулай елмайып, кешеләрне сөендереп яшә. Бүген дә син, кадерле әниебез, барлык туганнарга үзеңдәге җылылыкны, игътибарыңны бирәсең. Шуңа да сине үзләре дә яратып, үз итәләр, хөрмәтлиләр. Тиләче районы Олы Тиләҗе авылында яшәп гомер итүче малае Марсель, килене Лилия тәрбиясендә хөрмәткә лаек әбиебез Мәүлихә, Аллага шөкер, 9-нчы дистәне ваклый. Әниебез дә бүгенгесе көндә бик бәхетле, әнисе исән-сау, аның өчен üzülеп торучы апасы, игезәк энеләре бар. Әниебез, газизебез, 60 яшьлек кабатланмас бәйрәмең белән сине. Гел шулай яшь һәм матур булып кал. Без сине бик яратабыз. Җырыбызның моңы, тормышыбыз нуры. Кадерлебез безнең, газизебез безнең. Игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әниебез безнең. Кызганма син үткән елларыңны, яшәү үзе җирдә зур бәхет. Юбилеең белән котлап сине, сәламәт бул дибез һәр вакыт. Җилдә җитез узып киткән гомер, күпме юллар сизми узылган. Якты хатирәләр юл буена, гүя маяк булып сузылган. Үрнәк итеп сөйли һәркем сине, суынмасын әле йөрәк җылың. Күзләр белән килеп җиткән куанычлы күркәм юбилеең. Сезнең тормышыгыз безгә үрнәк, йөрәктә сез кичен, иртәсен. Сезгә насыйп булган бәхет, шатлык, яхшы көннәр мәңге бетмәсен. Ходай сезгә озын гомер бирсен, еллар үтәсебез бар әле.
алтын туйыгызны бергәләшеп бәйрәм итәсебез бар әле. Сине яратып һәм хөрмәт итеп әтиебез Кыям, улың Камил, киленең Нурания, кызың Гөлнара, киявең Ленар, оныкларың Алина, Алим, Сөенбикә дигелә котлауда. Хөрмәтле туган көн иясе, байлар сабасында яшәүче Кадрия Госман кызы, 60 яшьлек зур юбилеегыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Тормышыгызда бар тик яхшылыклар гына булсын, сау сәламәт булыгыз, гомерегез бәхетле, бәхетегез узын гомерле булсын. Yazlarda öttüler, közlerde jittiler, salkın şiler isip bägrime öttüler. Ömür koyarada isken jilde yütken, tik yere koman yer, yaz kilgenin küte. Ömür koyarada isken jilde yütken, tik yere koman yer, yaz kilgenin küte. Eyde kıya jılıt jılıt seni canımı, alıp kilsin miğa yoğalgan yazımı. Ömür koyarada isken jilde yütken, dik yere koman yer, yaz kilgenin küte. Ömür koyarada isken jilde yütken, dik yere koman yer, yaz kilgenin küte. Yazlar alıp gelir nazlar, yaşasan nazlanıp gitmez bizden yazlar. Ömür koyarada isken jilde yütken, dik yere koman yer, yaz kilgenin küte. Ömür koyarada isken jilde yütken, dik yere koman yer, yaz kilgenin küte. Ömür koyarada isken jilde yütken, dik yere koman yer, yaz kilgenin küte. Ömür koyarada isken jilde yütken, dik yere koman yer, yaz kilgenin küte. Dik yere koman yer, yaz kilgenin küte, yaz kilgenin küte.
Киләсе котлау хатыбызны Шәмәрдән икмәк кабул итү предприятиесе хезмәткәрләре юллаган. Бүген 14 октябрьдә безнең хөрмәтле җитәкчеләребез Вәлиев Фәнис Таһир улының һәм Вәлиев Тәбрис Таһир улының гомер бәйрәмнәре 60 яшьлек юбилейлары дип язалар алар. Күңелебездә булган барлык матур теләкләрне зур ихтирам белән бүген алар тарафына җиткерәсебез килә. Предприятиебезнең җитәкчесе Фәнис Таһир улы Вәлиев оешма белән менә инде 34 ел җитәкчелек итә. Шушы еллар эчендә икмәк кабул итү пункты районыбызның эре предприятиесе булып үсте. Ил күләмендә дәрәҗә яулады. Фәнис Таһирович үзенең бөтен белемен, энергиясын аны үстерүгә багышлады. Бүген дә заман белән бергә атлап, яңа технологияләрне үзләштереп, аларны гамәлдә кулланып, предприятиенең материал-техник базасын ныгытуга, башкарыла торган барлык хезмәтне автоматлаштыруга, эшче кешенең хезмәт шартларын уңайлы итүгә иреште. Күпләгән район республика тарафыннан бирелгән рәхмәт хатлары, мактау грамотлары, дипломнар шул хакта сөйли. Авыл хуҗалыгында ирешкән уңышлары, куйган хезмәтләре өчен ул 2001 елда Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек булды. 2008 елда уңыш 2008 дигән алтын билге, 2013 елда фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Шул ук елны Ел хатын-кызы, Ел ир-аты хатын-кыз карашы республика конкурсында ир-ат лидер номинациясендә катнашып, җиңү яулады. Районыбызның җәмәгать эшләрендә дә актив кеше ул, спортны, мәдәниятне үз итә. Күп еллар инде Саба районы волейбол федерациясе рәисе вазифасын башкарып, аның үсешенә үзеннән зур өлеш кертә. Фәнис Таһирович җаваплы, компетентлы, зур ихтирамга лаек, үз эшенең чын остасы. Шәмәрдән икмәк кабул итү предприятиесендә Фәнис Таһирович җаваплы, компетентлы, зур ихтирамга лаек, үз эшенең чын остасы. Шәмәрдән икмәк кабул итү предприятиесендә директор урынбасары булып хезмәт куючы тагын бер җитәкчебез һәм безнең хөрмәтле хезмәттәшебез Фәнис Таһировичның бер туган игезәге Тәбрис Таһировичны да бүгенге күркәм юбилее белән котлыйбыз. Алар икесе дә алыштыргысыз шәхесләр. Берсен-берсе тулыландырып, оешмабызны үстерүдә әйтеп бетергесез зур эш башкаралар. Тәбрис Таһирович предприятиенең икмәк хәзерләү, аларны саклау, әзер продукцияны югалтуларсыз реализацияләү өлкәсендә хуҗалык финанс эшчәнлеге белән җитәкчелек итә. Оешманың җәмәгать эшләрендә башлап йөрүче, коллективны туплаучы, башлаган һәрбер эшне ахырына кадәр җиткерүче, коллективта үзара хөрмәт, дуслык, татулык, эшкә җаваплылык тәрбияләүче киң күңелле хезмәттәшебез ул. 20 елдан артык эшләү дәверендә безнең олы ихтирамыбызны яулады. Хөрмәтле Фәнис Таһирович һәм Тәбрис Таһирович, сезне ихлас күңелебездән бүгенге зур бәйрәмегез 60 яшь тулган көнегез белән котлыйбыз. Без сезне киң күңелле, үз хезмәтен җиренә җиткереп башкаручы, һәрвакыт ярдәмчел, кыен чакларда терәк булырга сәләтле, тынгысыз шәхесләр буларак беләбез. Тырыш һәм намуслы хезмәтегез, кешеләргә карата игътибарлы, яхшы мөнәсәбәттә булуыгыз белән коллективның хөрмәтен яуладыгыз. Сезнең нәтиҗәле хезмәтегезне күпләргә үрнәк итеп куярлык. Алда әле тагын да биегрәк яулыйсы үрләр һәм иҗат куанычлары көтеп торсын сезне. Гел шулай гади һәм кешелекле, олы җанлы, һәр вакыттагыча сабыр булып калыгыз. Гомерегезнең дәвамы озын, үткәне кебек үк игелекле, изге эшләр белән тулы торсын. Янәшәгездә һәр чак тугры дусларыгыз, ышанычлы хезмәттәшләрегез торсын. Сезгә сәламәтлек, гаилә тигезлеге, балалар игелеге, хезмәт уңышлары, тормыш авырлыкларын җиңәргә көч-куәт, бәрәкәтле тормыш телибез. Тормыш йөген иңнәренә салып, үргә менә ирнең асылы. Андыйларның максатлары зурдан, җиңә алар буран давылны. Ил улына әйләнә дә шәхес, ил хөрмәтен күрә хезмәттә. Яшәгез сез ир асылы булып, гомерегез үтсен хөрмәттә. Зур ихтирам белән Шәмәрдән икмәк кабул итү предприятиесе коллективы диелгән иде әлеге котлау хатында. Хөрмәтле юбилярлар, Фәнис Таһирович һәм Тәбрис Таһирович, сезне 60 яшьлек юбилейларыгыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Хезмәттә һәм тормышта ирешкән уңышларыгыз дәвамлы булсын. Сез тормышчан, олы җанлы, хөрмәткә лаек, төпле акыллы, олы йөрәкле шәхесләр. Гаиләләрегезнең олы таянычы, кадерлесе, туганнарыгызның үрнәк өлгесе булып, алга таба да матур итеп яшәүләр сезгә насыйп булсын. Киләчәк тормышыгызда да сезгә аяз күк йөзе, зур бәхетләр, озын гомер телибез. Һәм якыннарыгыз янәшәсендә шатлыкта, куанычта, бәхеттә яшәүләрдә насыйп булсын. Яхар җәйлә
Günler, küzüler, kışlar, mizgiller kedekkine. Uzalarda gideler şul, diyeri berbersine. Elgine kirgen idik, şavşa şekli yazlarına. Şul şekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kirgen idik, şavşa şekli yazlarına. Şul şekler koyarada, eğlendiler almağa. Öldürdüler almalarım, koyula salkın jirige. Tutup alasılar kile, irterek diye. Elgine kirgen idik, şavşa şekli yazlarına. Şul şekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kirgen idik, şavşa şekli yazlarına. Şul şekler koyarada, eğlendiler almağa. Alfred Yankşevetip Alşayski, Tataristan'ın at kızının artisti. Yaş yigitimiz, talantlı yaklaşığız. İlfat Şayıkov, Marat Şayhutdinov, Arsen Karimov. Tegereşken almalarga, gübelekte kar yava. Eyvanırım nişleven bu, aşıgasın paylarga. Elgine kirgen idik, şavşa şekli yazlarına. Şul şekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kirgen idim, şavşa şekli yazlarına. Şul şekler koyarada, eğlendiler almağa. Şul şekler koyarada, eğlendiler almağa. Hürmetli televizor qarawçılar, Jırlı Bülek topşuruğu da şunun bilen oxuruna yakınlaştı. Barlık tuğan gün iyelerin şuşunday motor, zor, көңілле бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Сау сәламәт булыгыз, матур яшәгез. Һәм инде алдагы көннәрдә дә якыннарыгызны тәбрикләп язган котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергәләп үткәрик. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз, ялларыгызны күңелле һәм файдалы үткәрегез.